Син гүзәлне Ник кычкырасың, нәрсә булды синең белән? Я когда сильно вдохновлена, я петь начинаю. А сегодня что-то вот переборщила. Переборщила. Кычкырасың шул. Ой. Да. Мин әйтәм, керә дә югала шунда, керә дә югала. Нәрсә эшли дип уйласам, монда полный мастерской булган икән. Да. Это мое пространство, Роза. Я считаю, что у каждой женщины должно быть свое пространство, где она расслабляется, наполняется, где она занимается творчеством. А я вот еще и работаю. Решила детям на свадьбу подарок сделать, смотри. Ну? Урын күп булгач рәхәт инде. А вы в свободное время чем занимаетесь? Эй, буш вакытың бармы дип сора башта. Безнең авылда бит, малай, эш беткәндә хәлең дә бетә инде ул вакытта. Ә буш вакытта керәбез дә йоклыйбыз, җаным. Да.